Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа Гасыр каналында авыл, андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы Туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә чиксез шатбыз. Бүгенге чыгарылышта җитәрлек тә, сыйфатлы да булсын, республикада терлек азыгы әзерләү дәвам итә. 2020 елда дуңгызчылык тармагына Россия күләм килгән зыян 3 миллиард сумнан артып киткән. Татарстан ветеринарлары белем күтәрү курсларына җыелды. Республикада сарыкларның баш саны артырмы? Шушы тармакта эш алып баручылар Түбән Камага җыелып фикер алышты. Агростартапның асылы нидә? Авыл хуҗалыгында үз эшен башлаучыларга компетенция үзәге ярдәмгә килә. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Көннәр даими кояшлы булмаса да, авылларда әкренләп печән әзерләргә керештеләр. Әлбәттә, аны чабуы бер хәл, ә менә киптерү өчен кызу челлә кирәк. Күрәсез, быелгы җәй кызу көннәре белән куандырмый. Хәер, гел явып тормаганда, чапкан үлән тиз җилли. Сенаж салу белән мәш килгән хуҗалык белгечләре дә әнә шулай ди. Беренче көнне чапкан күп еллык үлән икенче көнгә базга салырлык дымлылыкта гына кала. Республикада бүгенгә 915 мең тоннадан артык сенаж әзерләнгән. Бу булган ихтыяҗның 28% дигән сүз. Иң күп күләм Балтач, Әтнә, Актаныш районнарында. Бу төбәкләрдә терлек саны да күп икәнен беләбез. 50 мең тоннадан алып 61 мең тоннага кадәр сенаж салып өлгергән инде алар. Ә менә чирмешәнлеләр аны нибары 2 мең тонна 300 килограмм әзерләгән килеш. Бу кирәкле өлешнең нибары 10% гына. Спас, Менделеевский, Кама тамагында да эшләр мактанырлык түгел. Бер үк вакытта печән әзерләү дә дәвам итә. Барлыгы 110 мең тоннадан артык үләнне киптереп саклауга куйганнар. Бу атнада хәбәрчеләребез терлек азыгы әзерләү эшләренең нечкәлекләрен Мамадыш районына барып өйрәнеп кайтты. Павловлар Мамадыш районында алдынгы фермерларның берсе. 400 баштан артык мөгезле эре терлек асрыйлар, 800 гектар җир эшкәртәләр. Бүген малларына азык әзерләү белән мәшгульләр. Иң мөһиме, быел үләннәр яхшы күтәрелде. Хәзер чапканын артык киптерми генә сенажга салу зарур. Хәер, кипсә дә зыян юк, печәне дә кирәк. Техникалары артык күп булмаса да, аларны туктатмыйлар. Күрәсез, комбайн артына буш арбалар тезелеп чират тора. Әйбәт, әйбәт быел. Быел ничә бара? Былтыр бик дан түгел. Менә хәзер менә әзерәк кенә алабыз да җитешкәнче калганы печәнгә инде зауларга диде аны. Әле күпме соң? Бик күпме җирләр? Бар әле бар. Люцернадан менә булса бугай, ахыргы басу. Аннан соң фармасилос бар. Сенаж базында да эшнең кызган чагы. Фермер Николай Павлов үзе дә биредә. Бөтен эшкә өлгерә алмаса да, эшнең барышын контрольләмәсәң булмый. Терлек азыгы әзерләү чорында һәр адымны җиренә җиткерергә туры килә. Юкса азыкның сыйфаты аксый. Бүген ул зоотехникта, агрономда, хисапчы һәм сыерларны ясалма орлыкландыручы да. Авыл хуҗалыгы институтларын күрәбез бит инде. Агроном аерым, зоотехник аерым, ветеринарлар аерым, ассимиляторлар аерым. Ничә төрле специалист булырга тиеш. Ә үзең генә өйрәнеп, безнең гомер бик кыска бит. Ул арада аны өйрәнеп җитүе, менә аның белән генә бизнесны гел нигә бастыру, ансы бик авыррак инде. Просто вакытны күп сорый. Менә безгә уже 60 яшь бит дигән шикелле, безнең хәзер күпме, ничә ел калгандыр. Менә әйтәм, тугызынчы елдан башладык. Бүгенге кадәр әле күпме генә без булдыра алдык. Хәер, бүген барысына да өлгерергә, кыскасы, универсал кеше булу кирәк фермер өчен. Шулай булмаганда дүрт йөзне түгел, кырык баш терлектә асрый алмыйсың. Ә бит ике мең дә тугызынчы елда бераз дуңгыз асрап карыйк дип кенә эшкә тотына Павловлар. Сыер алып карадык. Алай да була икән дип хәзер арттырабыз. Бүгенге көндә Аллага шөкер, дүрт йөз дә унөч баш крыс бар безнең. Молодняк белән, үгезләр белән, ә савым сыры йөз дә җитмеш баш. Өч тоннага якын сөт савабыз бүгенге көндә. Сигез йөз дә сиксән гектар җиребез бар. Бер сыердан ничә литр? Бер сыердан егерме өч литр, егерме ике, егерме өч уртача шулайга алып барабыз. Һәр сыердан егерме литр сөт саву өчен әллә ни өстәмә элемент кушылмалар алу кирәк тә түгел. Вакытында сыйфатлы итеп әзерләнгән азык составында барысы да бар. Әгәр сөтне егерме литрдан арттырам дип төрле кушылмалар сатып алсаң, чыгымнары да арта билгеле. Сенажны люцернадан күп еллык люцернаны салабыз бит инде. Без аны алабыз массасын көтеп түгел, теге чәчәккә бөрләнгән вакытта, урысча бутонизация вакытында дибез инде. Ул вакытта клейковиналары, протеиннары югары була дип фаразлыйлар бит инде. Без тикшерткән бар. Әйе, фермаларны тикшертәбез. Узган елгы форумда, сенажны тикшерттек без. Уже республикада сигездә тугыз где-то протеин, безнекедә ун өч иде. Чөнки менә шуларны соблюдать иткән аркасында сенаж салганда шул концентратны кертәбез бит инде. җиренә җиткереп. И корманы Муссана компаниясеннән егетләр белән бергә балансны төзеп, шулар белән плотно итеп эшлибез. Терлек азыгы әзерләү чорында ветеринария лабораториясе эшендә эш арта. Лаборатория белгечләре сенаж базларына чыгып, яшел массаның сыйфатын үзләре тикшерә. Данным прибором мы проверяем температуру внутри. Бу прибор белән без яшел массаның эчендәге җылылыкны үлчибез. Ул 37 градустан да кайнар булырга тиеш түгел. Аннары пробаларны капчыкка салып, лабораториягә алып кайтабыз. Анда берничә күрсәткеч буенча анализлыйбыз. Татарстанның ветеринария идарәсе белгечләре азык әзерләгәндә үсемлекнең чәчәккә бөреләнүенә һәм массага игътибар итү генә җитми ди. Иң мөһиме чабасы үләннең протеин дәрәҗәсенә, ягъни аксым күләменә игътибар итәргә куша. Үләнне иң күп аксым туплаган вакытында чабарга киңәш итәләр. Аның күләмен шул ук лабораториядә тикшертеп белергә була. До того, как начинают закладывать корма. Азык әзерләү башланганчы безнең белгечләр басуга чыгып, берәр атна чамасы үләндәге протеин, каротиннарны тикшерәләр. Бу матдәләр иң күп тупланган вакытта үләнне чаба башларга кирәк. Без моны баш ветеринария идарәсе кушуы буенча эшлибез. Әлеге мәгълүматларны хуҗалыкларга да тапшыра алабыз. Бу хезмәт түләүле түгел. Бүгенге көндә азык сыйфаты буенча беренче булып районның иң зур хуҗалыгы Продпрограмма агросәнәгать комплексы тора. Быел 20 мең тоннадан артык сенаж салып куйганнар. Башка агрофирмалардан аермалы буларак, аларның узган елгы, хәтта 3нче елгы азык запаслары бар әле. Азыкны сыйфатлы итеп әзерләгәндә ул бозылмый да, озак та саклана. Основном күбрәк монда эшләнелә. Потому что малдагын буларда 29 меңгә якын маллары бар. Ә тагы күпме саласы бар? Аларның расчет буенча 70 мең тонна сенаж салырга тиешләр. И әле кабат тагы селос булачак. Кукуруз 6 мең гектарда бар әле. Ә бу многолетка алар 2-шәр, 3-шәр укос салалар. Эш кешесенә шартлар тудырылган хуҗалыкта вакыт-вакыт күңел ачу чаралары да оештырыла. Азык әзерләү, урып-җыю чорында Мамадыш районының җыр-моң осталарыннан җыелган төркем кырларга чыгып, механизаторларга концертлар бирә. Сез матур кызлар, ник шаяртасыз? Йөрәгемнең яралары тагыламысыз? Эшнең кызган чагында мондый концертлар вакыт әрәм итү генә түгелме соң? Хәл алып, җырлар тыңлап, рухланып киткән ир-егетләргә карасаң, бу моңлы тәнәфес эшкә һич кенә дә комачау итмәс дигән уй туа. Приятно, күңелле. Безнең обед вакыты бары перерыв була инде, ял итеп алабыз, берәр сәгать бары утырып. Обед ужин вакытында, үз вакытында була инде. Тәмле ашаталар. Һәрбер хуҗалыкка да йөрибез. Бу именно бу АПК өчен генә түгел. Бу фермерларга да баралар. Менә иртәгә инде алар уже чыгып китәләр икенче зонага. Анда КФХ Шамсутдиновка менә ул зонага баралар. Аларга уже как бирелгән, нинди хозяйстволарда, нинди көннәрдә иногда ужинга баралар, иногда менә обедка. Мамадыш районы төньяктарак урнашканлыктан азык әзерләүгә соңрак керешкәннәр быел. Язы да соңга калды. Үсемлекләрнең үсеп өлгерү вакыты да озынайган. Моның азык әзерләү өчен бернинди зыяны юк диләр. Киресенчә, күп еллык үләннәр куе, озын булып үсте. Хәзер аларны тиз арада теземнәргә салып калу хәерле. Мамадыш районында бүгенгә 40 мең тоннага якын сенаж салынган, 12 мең тонна печән әзерләнгән. Күп еллык үләннәрнең беренче катын 10 июльгә кадәр җыеп алу максаты куелган. Мал-туарның сәламәтлеге сыйфатлы азыкка бәйле дип әйтергә яратабыз. Дөресе шул. Әмма терлекләр арасындагы йогышлы чирләр нык куркыныч тудыра. Шул уңайдан ветеринария белгечләрен 3 көнлек белем күтәрү курсларына җыйдылар. Төп максат ветеринария өлкәсендәге яңалыклар белән таныштыру һәм йогышлы чирләргә каршы тору ысулларына төшендерү. Соннарга күз салсак, чәчең үрә торырлык. Мәсәлән, дуңгызларның Африка чумасын гына алыйк. 2020 елда шушы афәт аркасында Россиянең эре хуҗалыклары 3 миллиард сумнан артык зыян күргән. 2021 елда бу сан 2 миллиард сумнан артып киткән. Мондый мәгълүматны Мәскәүдән килгән белгечләр игълан итте. Без ел саен бу Мәскәүдән менә ветеринарный үзәк дип әйткән җир бар бит инде безнең, аларның белгечләре белән. Аннан соң бит инде без башка җирләрдән галимнәрне чакырабыз ветеринария буенча. Без үзебезнең шулай белгечләрне чакырып, район күләмендәге белгечләрне без үзебезнең монда менә Казанда, республикада булган белгечләрне шул белем күтәрү буенча менә ел саен шундый кампания уздырабыз. Быел да инде менә 3 көн дәвамында безнең белгечләр үзләренең белемнәрен күтәрәләр. Нәрсә өчен кирәк дип әйткәндә, әлбәттә, иң беренче чиратта алар үзе берсе белән берсе аралашалар. Икенчесеннән, безнең һәрвакыт яңалыклар бар. Яңалыкларны һәрвакыт инде без аларга җиткереп торырга тиеш. Яңа законнар чыга, яңа безнең күрсәтмәләр барлыкка килә. Без аларны таныштырабыз һәм һәр авырту буенча дагын эпизодик вазгыять үзгәреп тора. Республикада, Россиядә, аннан дөнья күләм инде без инде ул үзебезнең шушы төп белгечләрне җыеп, бу мәсьәләләрне аңлатырга, фикер алышырга, аннан соң бит әле аларның да без фикерен тыңлыйбыз. Тоже планирование противоэпидемиологических мероприятий, менә мин сөйләп үткәнчә, нинди документлар булырга тиеш, актлар ничек тутырырга тиеш, формаларын күрсәтеп, аннары менә хәзер африканская чума свиней, ящур, лейкоз, бешенство, менә барлык шушы авыруларны да бик яхшы итеп әчеп салып, аңлатып, безгә сөйләп бирделәр. Мин бу укуны кирәк дип саныйм. Хотя мин уже туксан биштән енче елдан бирле эпизоотолог булып эшләсәм дә. Авылларда су буйлары әрәмәлеккә әверелә. Куак баса, өстәвенә агулы балтырган бик нык үрчи. Ни өчен шулай? Моннан унбиш-егерме еллар элек боларның әсәре дә юк иде бит. Җавап гади. Авылларда мал-туарны күп асрадылар. Су буйларында бозау арканларга урын калмый иде. Өстәвенә сарыклар бар булган үсемлекне кыркып барды. Менә сезнең игътибарга бер генә сан. Бер мең дә тугыз йөз дә алтмыш икенче елда Татарстанда ике миллион ике йөз дә егерме мең баш сарык асралган. Ә инде ике мең дә уникенче елда аларның саны өч йөз алтмыш мең башка калган. 50 ел дәвамында сарыклар бер миллион сигез йөз дә җитмеш бер меңгә кимегән. Узган гасырда колхозлар гына түгел, шәхси хуҗалыклар да күп асраган инде сарыкны. Хәтерләсәгез, җәйге чорда аларны тере суыткыч дип тә йөрттеләр. Ит кирәк вакытта тоттың да чалдың дигән сүз инде бу. Ике мең дә уникенче елдан бүгенгәчә әллә ни кимемәгән сарыкларның саны. Соңгы елларда бу юнәлештә хөкүмәт ярдәмен алып эш башлаучылар саны да артты. Мәсәлән, соңгы ун елда йөз җитмештән артык гаилә өч йөз дә кырык миллион сумлык ярдәм алган. Өчәр, дүртәр мең баш сарык асраган фермерлар бар. Хәзер аның итенә сорау зур. Тик менә йоны һәм тиреләр генә беркемгә дә кирәкми. Бу атнада сарыкчылык белән шөгыльләнүчеләрне Түбән Кама районы Кармалы авылына җыйдылар. Семинар киңәшмәдә яңгыраган фикерләрне әйдәгез бергәләп анализлап карыйк. Бүгенге киңәшмәнең Түбән Кама районы Кармалы җирлегендә узуы очраклы түгел. Биредә сарыкларның Татарстан токымын булдырып, ике мең уникенче елдан бирле аларны үрчетү белән шөгыльләнәләр. Менә ул Татарстан токымлы сарыклар. Аларны китереп чыгаручы автор профессор Хабибулла Араев үзе дә биредә. Ул бу токымны китереп чыгару өчен егерме ел вакытын сарыф иткән. Төрле тәкәләр алып кайтып, аларны башка сарыклар белән кушылдырып карау шактый вакытны ала. Шулай да нәтиҗә бар. Бүген ул Татарстан токымы турында горурланып сөйли. Был самый большой баран 140 килограмм. Но это не такой. Можно 147, 137. Бүген бу хуҗалыкта ике мең башка якын Татарстан токымлы сарык асрала. Нәсел хуҗалыгы вазифасында үтиләр. Иң мөһиме бу токым сатып алучыларның таләпләренә җавап бирә. Порода отличается. Бу токым сарыклар гәүдәсенең зур булуы, итле булуы белән аерылып тора. Бәтиләре тиз үсеп өлгерә. Ит чыгышы илле дүрт процент. Йоны да сыйфатлы, ун-унике сантиметр озынлыкта була. Киңәшмәдә катнашучылар өчен яңалыклар да шактый иде. Шуларның берсе сарыкларны ясалма орлыкландыру. Бу эшне Калмыкиядан килгән белгечләр башкарып күрсәтте. Бу ысулны безнең республикада да куллана башларга вакыт. Ел буе тәкә асраганчы, болай эшләү арзангарак төшә. Билгеле, хуҗалыкның өстә белгече булырга тиеш. Шуңа да бу яңалыкка төрле фикер белдерүчеләр бар. Бу безнең киләчәк инде, кайчандыр эшләп бу булачак. И булырга да тиеш инде. Ул ничектер озагракка сузылды. Ну, бүгенгесе көнне гади фермерга бу беренчедән спермалар тоту, аларны алып кайтарып тору, аларны каплату бүгенгесе көнне пока нереально. Пока нереально. Сигез ел шөгыльләнәм, допустим, мин аны әле булдыра алмыйм. Ну, киләчәктә булачак, барыбер шуңа омтылырга кирәк. Тәлгать абый 8 ел инде сарыкчылык белән шөгыльләнә. Бу тармак турында сәгатьләр буе сөйләргә мөмкин. Киңәшмәдә сарык асрау отышлы, аның файдасы 47% диделәр. Ә Тәлгать Муллануров 50% ди. Бер гаилә рәхәтләнеп 300 баш сарык асрарга мөмкин дигән фикердә. Сарык ул көтүлек хайваны. Только хәрәкәт, только хәрәкәт. Көн саен, көн саен 3 сәгать иртән 3 сәгать сарыкка көтү ул отличный, идеальный, самый оптимальный вариант. Ә калганын ял итеп үткәрә. Менә бүген монда килгәнче мин сәгать 3тә торып, 6га чаклы көтү көтеп, хатын белән көтеп килдек. Нормально. Алар ял итәләр, хатын мин кайтканны көтәләр. Бүген сарыкларның баш саны шәхси хуҗалыкларда нык кимеде. Ә шушы юнәлешне өлге иткән зур фермер хуҗалыклары бар әле республикада. Төп 4 токым – Прикос, Романовский, Эдельбай һәм Татарстан токымнары асрала. Араларында Арча районы Пионер авылындагы кебек нәсел статусы йөрткәннәре дә бар. Соңгы елларда хөкүмәт ярдәме дә юк түгел сарык асраучыларга. К сожалению, не все овцеводы пользуются такой помощью. Мондый ярдәмнәрдән барысы да файдаланмый. Бер баш сарык асраган өчен дәүләт 200 сум субсидия бирә. Чалып итен сатсаң, һәр килограмм өчен 10 сумы кире кайта. Быелдан сарык яки кәҗә сатып алучыларга да гомум бәянең 15%-ын кире кайтарачаклар. Әгәр нәселле мал сатып алсаң, бу сан 40%-ка җитә. Әмма бирелә торган сумма 10 мең сумнан артмый. Бу фермерлар өчен бик файдалы. Аларга нәселле сарык асраган өчен елына 30 мең сум бирелә. Малларны иминиятләштерүгә дә ярдәм каралган. А для племенных хозяйств на содержание одной условной головы 30 тысяч рублей. Солидная сумма. И на льготное страхование животных тоже есть определенные поддержки. Ярдәм бар, әмма аның күләме азрак дигән фикердә сарык асраучылар. 0,1 коэффициенты белән килешмиләр. Көтүлектә бер сыер, дүрт сарык шулаймы? Так, так было? То есть это 25%. Мы просто потом мы считаем это несправедливым. Если при СССР это было 0,3. Так было? Так было. Пионердагы фермер хуҗалыгы җитәкчесе Айрат Сафиуллин саулык бәрәннәргә сорау зур, ераклардан килеп алып китәләр ди. Хәзерге санкцияләр читтән башка токымнар алып кайту мөмкинлеген чикләде. Айрат Вазих улы ит токымлы сарыкларның эмбрионнарын кайтартып эш башкарырга вакыт дигән фикердә. Яңа породалар белән бик кызыксынабыз. Черноголовый дорперлар алдык. Скрещивать итеп карыйбыз. Бик әйбәт результатлар чыга. Бу бер-ике ел эчендә уйлыйбыз полностью перестать импортный сарыклар, тәкәләр белән обеспечить всю республику по запросу, по заявкам эмбрионной технологии буенча внедряем эмбрионные технологии. Ул инде бик передовой технология. Булдырабыз дип уйлыйбыз. Бу фикер белән килешүчеләр күп. Шул ук Татарстан токымы авторы Хабибулла Араев та чиста ит токымлы сарыклар булдыру яклы. Именно сейчас делать мясное направление. То есть Безгә ит өчен асрау файдалырак. Йон җыючылар юк хәзер. Барысы да аңлап бетермиләр бит. Мәсәлән, 1 килограмм ит алыр өчен 7-8 килограмм азык берәмлеге кирәк. Ә 1 килограмм йон өчен 118-120 килограмм азык берәмлеге таләп ителә. Шуңа күрә беренче чиратта без ит юнәлешен кайгыртырга тиеш. У нас 120 кормовых единиц. Ба, вот ба. Вот поэтому я сейчас хотел этот семинар рассказать. Именно надо сейчас надо брать баранов крупных, широкотелых, в мясном направлении. Сейчас у нас шерсть, конечно, мы оставляем, но в данном случае мы должны вперед идти на мясо. Сарык йоны бүген иң авырткан урындыр мөгаен. Кукмара итек фабрикасыннан кала аны сатып алучылар юк диярлек. Авыл хуҗалыгы министрының үзенең монда катнашуы алга таба менә шушы киләчәктә неужели шундый яхшы республика сарык йоны бүгенгесе көнне полутон коронный 3 тонна йон ята. Неужели шуны эшкәртерлек безнең заводлар юк, фабрикалар юк, эшләргә теләгән кешеләр юк. Ул тиреләрне ташларга гына кала. Ә инде моңа күп кирәкми бит. Республикада бер точка булдыру, бер точка булдыру, җыю, аларны оештыру, әллә ни кирәк. Эшкәртү үзебездә менә дигән бизнес. Ә зачем әллә кайда барырга? Эшли башлаганда йонны Турциягә алып киттеләр. Гаҗәп, башта Казанга, Казаннан Турциягә алып китәләр иде. Менә гаҗәп бит ул. Бүгенгесе көнне менә пандемия башлангачтан 3 ел кадәр йон ята. Җынысы бер кешегә дә кирәкми, тиресе бер кешегә дә кирәкмәй. Аның җынын алган чакта аны 2 тапкыр елга алабыз инде, барыбер. Саткач, аны шул стригальларга түләрлек тә җитми. Ул ягы бар. Но ите буенча баранчикларны без отбивкадан соң сатабыз. Безгә килеп алалар хуҗалыклар, бер 4-5 компания очередь торып, 3-4 айлык итеп алалар да отбивкадан, үстерәләр үзләре. Аннары инде ите була. Без аны белән шөгыльләнмибез, то есть заниматься итмибез без аны белән. Безнең, потому что основное направление это племенное хозяйство. Племстатус ярко, ярко, ярко. Элегрәк шушы Кармалы хуҗалыгында сарык йоныннан юрганнар сыра иделәр, көртиләр тектеләр. Хәзер аларын да сату кыенлашкан. Бүгенге киңәшмәдә йон һәм тире эшкәртүчеләр дә чакырулы иде. Килешүләр төзелсә, бу проблема да хәл ителер дигән өмет бар. Ә менә сарык итенә сорау артканнан арта бара. Йонны да, тиресен дә бүгенге көндә алалар. Технологии качества. Технические задания дөрес иттереп бирелсә, дөрес иттереп суелса, дөрес иттереп эшкәртелсә, тиреләр дә, йоннар да бүгенге көндә безнең продукция будет востребована. Конкурентоспособность дигән әйбер бар. Шуңа күрә безнең дә дөрес направлениедә дөрес иттереп эшләсәк, технологично дөрес иттереп эшләсәк, безнең продукциягә бүгенге көндә бәя булачак, әйбәт качество булачак, и һәр вакытта да востребована булачак. Киңәшмәдә катнашкан аграр министр Марат Җәббаров барлык фикерләрне дә игътибар белән тыңлады. Бүген сүз сөйләп ерак китеп булмый. Барсын да туплап мөрәҗәгать кабул итәргә кушты министр. Якын арада Россиянең сарыкчылык берлеге җитәкчелеге белән очрашу оештырылачак. Әлбәттә, сарык асраучыларның болай зурдан кубып беренче җыелулары. Монда яңгыраган теләк тәкъдимнәрнең яртысы гына тормышка ашса да, бу тармак алга бер адым ыргылыш ясар иде. Безнең милләт сарык итен электән үз итә. Бүген дә әнә катнашучылар өчен сарык итеннән ниләр генә әзерләнмәгән. Киләчәктә дә мондый очрашулар дәвамлы һәм файдалы булсын иде. Хәзерге көндә авылда үз эшен булдырырга теләүчеләр шактый. Ләкин аны ничек башлап җибәрергә соң? Акчасын кайдан алырга? Әлеге һәм башка күп кенә сорауларга авыл хуҗалыгы кооперацияләрен үстерү буенча компетенцияләр үзәге белгечләре җавап бирергә әзер. Ә гади авыл кешесеннән бары тик тәвәккәллек, тырышлык һәм үҗәтлек кенә сорала. Әлбәттә инде, эше булгач проблемаларсыз да булмый. Фермага кадәр юл төзү, алынган техника өчен дәүләт тарафыннан бирелүче субсидияләрне алу мәсьәләләре. Өстәвенә әле фермаларны киңәйтү максатыннан җирләрне бер категориядән икенчесенә күчерүдә авырлыклар килеп туган. Бу сорауларны хәл итүдә әлеге дә баягы авыл хуҗалыгы кооперацияләрен үстерү буенча компетенцияләр үзәге белгечләре ярдәм кулын сузар дип өметләнә фермерлар. Компетенцияләр үзәге дәүләт оешмасы булып санала. Аның төп максаты авыл хуҗалыгы кооперативлары һәм кечкенә фермер хуҗалыкларының төгәл инфраструктурасын булдырып, дәүләт программаларын гамәлгә ашыруда ярдәм итү. Наше учреждение. Безнең оешма авыл хуҗалыгы кооперацияләре өлкәсендә мәгълүмати, методик ярдәм күрсәтә. Грант алган авыл хуҗалыгы кооперативлары, шәхси хуҗалыклар, крестьян-фермер хуҗалыкларында да мониторинглар үткәреп торабыз. Хәзерге көндә төрле субсидия һәм грантлар арасында Агростартап программасы аеруча зур абруй казанган. 2019 елдан бирле әлеге грантны 295 кеше откан. Күпләре инде уңышка ирешеп эшли. Мисал өчен, Балтач районыннан Галимҗановлар гаиләсе 3 ел дәвамында 50 баш сыердан торган ферма булдырып, сөтчелек юнәлешендә заманча үсеш алган. Компетенциягә мөрәҗәгать иттек. Андагы җегетләр безгә барсын да аңлаттылар. 5 миллионлык ул инде 10-га 90-лы программа белән иде. Грант акчасына без 16 сыер сатып алдык. Аннары 12 племенной нетелләр алдык. Аллага шөкер. Аннары без өр-яңа Беларус трактор алдык. Арча районы Күпербаш авылында яшәүче Галәветдиновлар исә грант акчасын тулысынча ферма төзүгә тоткан. Хәзерге көндә аларның хуҗалыгында якынча 60 баш токымлы үгез бар. 19 елны җирләрне оформить итеп бетергәч, центр компетенциягә мөрәҗәгать иттек, документларны тупларга, алар безгә бөтен бизнес-планнарны, проектларны ясап биреп, безгә бик булыштылар. Бездә симментал породасы һәм герефорд породасы асрыйбыз инде күбрәк. Җир хуҗалары алда әйтеп үтелгән проблемаларның уңай хәл ителүен көтә. Бу юнәлештә дә компетенцияләр үзәгенең ярдәме булмый калмас дип ышана алар. Белгечләргә сез экрандагы телефон номеры яки күрсәтелгән адрес буенча мөрәҗәгать итә аласыз. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Безгә сорауларыгыз булса, рәхим итегез. WhatsApp номерын экраннарда күрәсез. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.